Казан Яңара, biz de яңарабыз. Ел дәвамында 16 проект. Метрода туган телләр поезды. Татар телен укытуның заманча һәм уңышлы ысуллары семинарлар циклы. Әдәби хикәяләр бәйгесе «Саумы Казан». Беренче яшьләр урам фестивале Яңа Сабантуй. Милли кием фестивале. Син безне тудырдың, үстердең, тик сиңа бурычлы мәңге без. Юк бит ул тагын бер синдәй җир. Язың яз, җәең җәй, көзең көз. Көч бирдең, дәрт бирдең, рух бирдең. Улларың, кызларың баһадир. Сыкыланмый мөмкинме соң сиңа? Суың су, күгең күк, җирең җир. Яуларда, хезмәттә, сәнгатьтә исемең акладык. Татарстан. Татар телендә уза торган спорт һәм бию дәресләре, хәрәкәттә бәрәкәт. Метрода, социаль шелтәрләрдә Тукай көненә багышланган милли видеороликлар. Бауман урамында республикада яшәгән халыкларны берләштергән булырга рәсем күргәзмәсе. Идел буе халыклары сәнгатенә багышланган урам фестивале «Итил». 30 августта Казан мэриясе бинасында һәм 1 май мәйданында шигырь музыка тантанасы «Казан тавышлары». Татар телен һәм мәдәниятен өйрәнү буенча проектлар бәйгесе «Үз телем». Муниципаль хезмәткәрләр өчен татар теле дәресләре. Хезмәт күрсәтү өлкәсендә эшләүчеләргә татар теленә өйрәтү буенча интенсив. Идел буе халыклары әкиятләре буенча ачык һавада спектакль «Агачлар ни сөйли». Туган ил ул алтын арышлар. Туган ил ул зифа камышлар. Туган ил ул иркен болыннар, болыннарда нәни кылыннар. Туган ил ул зәңгәр диңгезләр. Туган туфрак, үскән нигезләр. Туган илдә барыбыз бер туган, бик кадерле безгә ул шуңа. Туган ил ул була бер генә. Туган илнең кадерен бел генә. Борынгылар әйткән хикмәтләрдән бүген өчен гыйбрәт аласы бар. Әкиятләрдә һәрчак упкын ятмый, дөрес белән ялган арасында. халкым өчен ак хакыйкать кирәк. Ул кемлеген белсен, зары тынар. Халкым кичкән данлы гасырлардан бүгенгегә күпер саласы бар. Хәерле кич, хөрмәтле казанлылар һәм шәһәребез кунаклары. Хәерле кич, хөрмәтле иҗат әһелләре, сүз тәмен белүчеләр һәм аны кадерләп саклаучылар. Сүз дигәннән, Илдар абый, телләр өйрәнүнең хәтерне яхшыртуы һәм картайтмаска ярдәм итү хакында беләсезме? Тау. Аңламадым. Менә шушы матур теләгең, яхшы фикерең өчен мин сиңа мари телендә рәхмәт дип әйттем. Кара әле. Нәк татарча яңгырый бит ул. Телләр чыннан да борын-борынгыдан халыкларның дөньяга карашын, менталитетын, рухи үсеш, үзгәрешен чагылдыра бит. Баксаң, безне айыра торган якларга караганда, безне берләштерә торган сыйфатлар күбрәк икән бит. Килешәм. Бүгенге көндә яшьләр башка телләр һәм мәдәниятләр белән аеруча кызыксына. Минем танышларым арасында да татар теленә кызыксыну артканнан арта. Синең Зилә, дөньяда ничә тел бар икән дип кызыксынып караганың бармы? Дөнья күләмендә белмим. Ә менә бездә 170-тән артык милләт вәкиле яши. Анысын беләм. Ә менә җир шарында яшәүче халыклар 6000-нән артык телдә сөйләшә. Нинди байлык бит бу. Әле анысы гына да түгел, уйлап кара, һәр телнең үз кабатланмас аһәңе, милләтне милләт буларак саклый торган үзенчәлеге һәм әлбәттә инде телнең фәлсәфи тирәнлеге дә бар бит. Әйе, милләтләр күп һәм төрле, әмма без барыбыз да бер зур илнең, уртак ватанның гражданнары. Быел телләрне үстерү һәм милләтләр арасындагы бердәмлекне ныгыту юнәлешендә республика күләмендә бик күп эшләр башкарылды. Әйе, Илдар абый, шәһәребез һәм республикабызда горурланырдай эшләр эшләнә. Һәрберебез гамәле, карары, сүзе белән дөньяны үзгәртә ала.
Ә бит безнең башкалар хакына эшләгән кичкенә генә бер эшебез дә җәмгыятьне үстерүгә әйтеп бетергесез зур өлеш кертә. Һәр кешенең өлеше ул бәһаләп бетергесез. Илдар абый, без бүген аларның кайберләрен сәхнәдә дә күрәчәкбез. Чыннан да шулай. Казаныбызның быелгы мәдәни, иҗтимагый тормышына үзләреннән саллы өлеш керткән кешеләрне котлар өчен сәхнәгә Казан шәһәре башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Гүзәл Рәмзил кызы Сәгыйтованы чакырабыз. Хәерле көн, исәмсез хөрмәтле тамашачылар, килгән кунаклар. Казан мэры һәм шәхсән үз исемемнән сезне ихлас күңелдән сәламлыйм. Әйе, чыннан да менә бу видео язма концерт башында булды. Чыннан да уйландыра, шактый эшләр, шактый проектлар тормышка ашырылган. Әлбәттә инде бу башлангычларның һич шиксез дәвамы булырга тиеш, чөнки минемчә дәвамлы эш кенә мәгънәгә ия. Һәм инде менә бу чараларны тормышка ашыруда без бик күп активистлар белән эшләдек, аларның идеяларына колак салдык. Һәм инде әлбәттә ел ахырында менә шушы матур нокта куелганда аларны билгеләп узасы килә. Шулай итеп, керешәбез. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында Казан һәм республикабызның мәдәни, иҗтимагый тормышына үзләреннән саллы өлеш керткән өчен бүләкләнәләр. Активист, Татарстан китап нәшриятының балалар һәм яшүсмерләр әдәбият редакциясе мөдире Гали Әхмәтова Айсылу Фарс кызы. Казан утлары журналының җаваплы сәркәтибе Фәйзова Ландыш Роберт кызы. Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгының масса күләм мәгълүмат чаралары һәм җәмәгать оешмалары белән элемтә бүлеге җитәкчесе Фәйз Рахманов Айрат Шамил улы. Алкышлар куәтле яңгырый. Татарстан Республикасы министрлар кабинетының Татарстан халыклары телләрен үстерү секторы мөдире Мөхәммәд Шин Рүзәл Фәиз улы. Режиссер Гарипова Резида Ирек кызы. Габдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театры директоры Шарова Луиза Николай кызы. Истәлеккә фотосурәт. Тәртип радиосының башкарма продюсеры Садыров Айваз Хәмбәл улы. Татарстан Республикасы дәүләт җыр һәм бию ансамбле солисты, Калып яшьләр хәрәкәте каршында эшләп килүче Дәрман татар биюләре студиясе җитәкчесе Мәхсүнҗанова Алсу Хәбиб кызы. Биюче һәм фламенко укытучысы Галимуллина Гөлсинә Рафис кызы. Шәһәребез өчен җан атып эшләвегезгә һәм яшәвегезгә зур рәхмәт. Гүзәл Рәмзилевнага шулай ук. Зилә, менә 21 гасыр кешесе буларак сиңа шундый сорау бирәсем килә.
Менә синең фикерләвеңчә, кем ул шагыйрь? Bir şair әйткәнчә, шагыйрь философ, укытучы, остаз, артист һәм музыкант. Музыкант? Әлбәттә, ул нинди генә ритмнарда иҗат итми, нинди генә шигъри симфониялар тудырмый бит. Каралы Зилә, бу очракта синең белән килешергә кирәктер, чөнки шигырьнең эчке музыкасы, эчке гармониясе, аһәңе ул чыннан да гаҗәеп әйбер. Миңа калса, Илдар абый, дөньяда шигъриятсез берни дә юк бугай. Димәк, дөнья безгә шигырьләр аша дәшә булып чыга. Ишетергә генә кирәк. Шулай итеп, мөхтәрәм җәмәгать, сөйли торган материя. Юл шитенә басып, уйга талып, карап тора гүзәл Миләүшә. Кайларгадыр барган юлчы аңа, йомшак кына итеп сүз дәшә. Йөрәгем дә арыды юлдан, аяклар да талчыкты бүген. Туктап шунда сиңа сүз дәшәргә, рөхсәт итче, таныш түгелем. Тартынма син сеңлем, ятсынма син, сөйләшик бер утырып янәшә. Ятлар түгел, сиңа минем аша, бер туганның мәддә эндәшә. Йыраклардан, галактикалардан без бу җиргә бергә килдек иш. Без мәддәнең безне тудырачак потенциаль көче идек иш. Ничә миллион гасыр үтте инде безнең шушы җиргә килгәнгә. Син бер гөлгә инде үрелгәнсең, ә мин менә кеше дигәнгә. Тартынма син сеңлем, ятсынма син, сөйләшик бер утырып янәшә. Ятлар түгел, сиңа минем аша бер туганның мәддә эндәшә. Ах, бу синең яшьлек матурлыгың, аяктан ук йыга йөрәкне. Шундыйлыкка сине кояшлармы, йолдызлармы кем соң өйрәтте? Күрәм, синдә бөек яшьлек эшен, гүзәл хәлне хәтерләтәсең. Җирдә тормыш дәвам итсен өчен тормыш итәргә әзерләнәсең. Синең ярың еракларда түгел, шул далада сеңлем, якында, җилләр белән, күбәләкләр белән серләшә ул синең хакында. Ал япкышын гөлләр тузанына алтынлаган зәңгәр күбәләк сөйгәненнән сиңа сәлам китереп күзләреңнән синең үбәчәк. Ә минеке ерак. Ерак әлеміннән шул кадәр. Ул җирләргә барып җитә алмый. Ни бер сәлам, ни хат, ни хәбәр.
Ұшып қайтып кетер едім. Жаным әгер күбәләк болса, тұрмышларым әгер отық түгіл, сынық түгіл, түгәрәк болса. Жел яңғырларына қоқсалар да, соқсалар да тошқа міскінні сарғаймасқа, сығылмасқа тырша күзгі күнгі астыр шекілі. Тартынма сен сіңлі, ятсынма сен. Сөйлешейік бір отырап янәші, ятлар түгіл. Сеңа менім аша бір туғанның мәдді үндіші. Мен бұл қырлар, сулар жерлердегі атымларының ескі туғаны. Мен бір мәдді жаным, оның бары. Сөйлей, шырлай, сағына тұрғаны. Имеш хәзер шигырь яратмыйлар. Кирәк түгел шигырь янәсе. Шигырьнең дә, шагыйрьнең дә имеш арзанайган төшкән бәясе. Рухи инфляция шигъриятның гайбы түгел юкса, бәләсе. Җыр кадерен белгән затлар кайда? Шигырьләр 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 кадерен белгән затлар кайда?
Кем куя шигырь бәясен? Сүзнең тәмен белми картаюшы шигырь дегустаторларына җавабым шул. Төкермәгез әле Галиҗәнәп шагыйрь җанына. Кем ул бетерәм дип башыгызны киереп тарткан укылы җәясен? Кол Галидан сора. Күпме тора татар шагыйренең бәясе? Кыйммәт тора. Үзе хәтле тора. Шын шагыйрьнең булмый арзаны. Кабат бәя биргән Тукайына еллар узгач пешәм базары. Шул бәһәне дөнья базарында төшермичә саклый җәлилләр. Мең кат көчле усал гайбәтеңнән утны суны кишкән дәлилләр. Лирик җырлар язым дисәм, килеп чыга тагын сәяси. Саклап калса телен, мәңге төшмәс татар шагыйренең бәясе. Кем әле син? Ни майтардың, ни кылдың бу җиһанда? Изу ертып ташладыңмы давылларга, туфанга? Алтын һәйкәлләр кыярлык эшләрең бармы җирдә? Адымың, сүзең, сулышың лаекмы асыл иргә? Кемнәргә син шәфкать кылдың? Җанын кыйдың кемнәрнең? Күтәрдеңме кылыч булгап кавмымны яуларга? Калдырдыңмы аяк изе кеше менмәс тауларда? Сүзләр әйтә алдыңмы син? Иман итеп ятларлык, ни калдырдың яңа буын? Яткар итеп сакларлык. Я, нишләдең? Җавабың бир. Көне сәгате килсә, Тәңре үзе күзгә карап шундый сораулар бирсә, ни диярмен? Я Ходаем, бу мин гөнаһлы кешең. Изләдем, таптым, юаттым, шул булды яшәешем. Изләдем, таптым, югалттым. Яшәмәдем дә бугай, шулай дип җавап тотармын һәм аңлар мине Ходай. Микрофонга шығып басқан шук, фикер туплыйм, ақыл жиям мин. Регламентқа білмейм сыярмынмы? Үз шиғырыма мәгәр сыям мин. Мин политик түгіл, шулайда трибуныға қойшақ мінгәлейм. Трибун шағирләрінің ярсып сөйләгәннәрен бармы күргәнең? Бардыр. Әмма кулга каләм тотып, шигъри яуга барып кергәндә, йөрәк тибешен аның төннәр буе. Шөкер, санап тормый берәү дә. Шир инде ул. Табиб шакырмыйсың, им-том белән булмый дәвалап. Караңгыда шагыйрь күбрәк күрә. Шагыйрь күңеле төнге ябалак. Мин политик түгел. Шагыйрь генә. Мин көрәшче түгел. Җырчы мин. Сәясәткә дә тагылып, үземне дә, якыннарымны да инде борчымыйм. Әйткәнемчә, фикерләргә кирмим. Синфи акылым ахры шиклерәк. Сайлауга да бармый калайдым. Монысы инде димсең шиклерәк? Сәясәтнең катнашы юк монда, пропискада. Бөтен сәбәбе. Мин илдә исәптә түгел идем. Шактый гомер шулай яшәдем. Микрофонга килеп баскан шук, фикер туплыйм. Акыл җыям мин. Регламентка белмим сыярмынмы? Үз шигыремә мәгәр сыям мин. Булганнар бит бөек шагыйрьләр.
Туган урын алтын бишектә. Үскәч киткән. Кайткан чакларда кеше торган саклап ишектә. Булган башка бөек шагыйрьләр тар бүлмәдә сулып сүнгәннәр. Бала чакта исә базарда асрамага бала бирәм дип, кем ала дип сатып йөргәннәр. Эй язмышның шымлы агышы, биеклекнең алтын ярлары, гомерендә халкы язмышы, җырларында халкы моңнары. Әйе, хәзер инде башка заманнар. Заманнарда башка базарлар, базарларда башка малайлар. Малайларда башка нажарлар. Төн буе утырсаң, офыкта таң икән. Бу кемгә кирәк дип җаныңны кыйнама. Дусларың уйлана, дошманың уйлана. Гомергә үзеңне бер төскә ман икән. Бозларда ауганчы, утларда ян икән. Әйтсеннәр, тынмаган бу нинди жан икән. Шигырьләр сыктым мин. Кан икән. Кан икән.
Кеше дигәннәрең кызык бит ул. Гомер язы көтә көзендә. Мыек үстерәбез һәм көтәбез. Дәү үзәсе килә менә бүген дә. Һәм өлгерәсе килә тизрәк. Яра мине килә күрәсе. Әнә горизонтның бер читендә карап тора кебек берәүсе. Ул берәүсе тормыш үзе кебек. Йөгерәбез аның артыннан. Тәмәкеңне бераз тарттыр әле. Авыз иттер әле яртыңнан. Тилерт әле мәхәббәтең белән. Яратасы килә. Кыз кирәк. Иләнәсе, бала үстерәсе, өлкәнәясе килә. Мәзрәк. Һәм инде өлкәнәйгәч, узасы килә безне узган әнә өлкән буынна. Әле алар гына акыл капчыкларын санап утырганмы? Бездә бит, бездә дә ул булыр. Булыр әле булыр өчен әмма көз кирәк. Бөтен дөньяларын шаккатырырга, картаерга кирәк тизрәк. Картайгач, кайтасы килә бишектәге бала чагыңа. Кеше дигәннәре бигрәк кызык. Көз җиттеме, язын сагына. Бүдре таллар таң җиленнән тирбәлә талгын гына. Бер сандугач үзле-безле моңнарын агылдыра. Ул гүзәл кош безгә ниләр әйтергә теликән, ләкин кайгы баскан кебек инешкә иелгәннәр.
ипектен киінгенler, ләкин қойғы басқан кебек, инешке иілгенler, иілмегіз қартон киліп, сандуғаш сізге қонсын, мәңгі-мәңгі махаббатның сірлерін сөйлеп тұрсын. Büdret Allah taң жилінде, тербеліп талғын ғына, бір сандуғаш үзіліп-үзіліп, мұңнарын ағылдыра, бұл güzel қыш бізге нелер әйтерге тілеген, ләкин қойғы басқан кебек, хисләрен сөйлемеген, ләкин қойғы басқан кебек, хисләрен Инде білем, bu тұрмышта усал болырға керек. Хәтта иң усалларға да мисал болырға керек. Тыйнакларға күн юк бізде. Әрсіз болырға керек. Әй, жоқынып кетсін дүниясы. Ғамсыз болырға керек. Мүлайымлық керек түгіл. Қымсыз болырға керек. Нішке көңіл білән ауыр, құрыш болырға керек. Мұңлыларға яшау қиын. Мұңсыз болырға керек. Тезірек байып қалыр үшін қымсыз болырға керек. Бақыр болсаң да, мінбәрдә алтын болырға керек. Біздің халығы шанауы балтын болырға керек. Кіші түслі яшим дейсәң, қарақ болырға керек. Керек. Ләкин азырақ қына сағырақ болырға керек. Ғымымен, шәп кішілерден ерақ болырға керек. Ең әйбәті бұл дүнияда дурак болырға керек. Әміне мен дурак бола алмадым. Бек та аңлайым. Бек та керек. Ләкин дурак болыр үшін баш жетмей. Ақыл кемірек. Жоқ, керек ми. Миңа мәрмәр сарай. Түккірмеймді алтын күмішке, миңа ипи білән қаттық ярый. Миңа рәхәт шушы килішті. Миңа керек шәфәғ алсулығы, қияш чығышы, қияш байышы. Миңа керек гүлнің ең сұлуы, тыныш күлнің уйшан қамышы. Миңа керек тирән диңгез сірі, көк шетінде бұлы тақлығы. Миңа керек дусның
ішкірсізі, уйнап йөргән бала шатлығы. Тирә-юнны күзләп атлап йөрим. Уйлап йөрим. Таптап йөрим. Таптап, әйе, таптап йөрим елга буйларын. Йөрәгемә салып, ятлап куям кешеләрнең якты уйларын. Болынларға шығам, тау буена, ұжым басуларын көрерге. Мин шәшәкләр жиям ил туена. Мин матурлык izлим ғұмырге. Елый-елый соғыша жерде ақыл көпме жауап ізлеген. Я дүнияны өзгертем мен бүгін. Я болмасам, өзім өзгерем. Аңламайлар. Жилне зәңгәр дисәң. Тұрмышыбыз сабантуй дисәң. Һәр нәрсәгә минем үз атамам. Айны кояш диям теләсәм. Шәшәкләргә үз исемен бирәм. Мең тиреләм көнгә, мең үләм. Үлем белән якалашканда да акны кара диеп сөйләмә. Дуслар юкта, шын дуслыкны мактыйм. Бу дөньяда яшәү мең рәхәт. Адашымы кайча килеп чыга. Безнең йөрәккә дә мәхәббәт. Кайчак ялгыш Уна, солна, бутым, булгалыйла инде, булгалый, кешеләрдән гел яхшылык телим. Мин хыялый бугай, хыялый. Хаксызлыкны күреп, ярсыйм, шашам, матурлыкны күреп тезләнәм. Я дөньяны үзгәртәм мин бүген. Я булмаса, үзем үзгәрәм. Şakrın şirden girdek
Бүгін түнлі минем жирім үлді. Бик ауырып үлді жир шары. Бүтін көкте ғажап тынлық иді. Тітіретмеді бұл хал жиһанны. Үз өлімі білән өлмәді жир. Иртә иде әлі өлімге. Һәм ул тукталып қалмады шул. Китеп барды ғалам күгіне. Еларға яш та юк. Тоймадым мен хатта ашы сағышта. Әздір еденді көптен, көкті, жерді, һәм бізнің халықта. Ғымыр киттік, жәннәт йұртыбызда көпмі яшап, көпмі сақладық, һәм ниһаят бүтін ғалам үшін бір буш куық кебек шартладық. Башларымны көккә бәрәбәр асырамадым, неге өлдің деп. Ізләп кеттім қабір қазырға деп. Таба алмадым, ләкин ирләрім. Мин күтәріп йөрдім жир гәүдәсін. Шундый жеңіл, шундый буш қалған. Әйтерсіңлә бүтін хасрәтіннән, қайғысыннан жирем бушанған. Жир шарын көмәргә дип зират ізләп киттім. Бүтін ғалам найттап ақтардым. Шиксіз дейсіз аны, әмин анда бір қабірні көмәргә дә орын тапмадым. Қабірлерді шаулап тұрсын дейсәң, қайында юғанда жилдә юқ. Шиксізлігі оның миңа неге? Қабір қазырғада жерде юқ. Қара түнде, шексіз қараңғыда кеттім, ақыры артық бек ирақ. Йылдызлардан йылдызларға ердім, мәхрүм болып бір уш туфраққа. Яқтырмады жиһан көк yüzі. Көк бекітсәм дә мен болмады. Тыманнарға жерні тапшырдым да, әлі қайттым, әлі қайтмадым. Мен өзімді шунда қалдым бұғай, тұманнарда қабірсіз. Әмин нәрсе, ғалам кеңлігінде жер болып, жер хатта қадірсіз. Бүгін түнлі менім жерім үлді. Сіз кішілер қайда идігіз? Жерләмеше мәйет қалдырмайлар. Көмілмеше қалды жерібіз. Қырларымда әнкей, иминлік ме? Оғарама бір шақ басулары. Тәрбиледе ерген тұрналарым қайтты мекен бұйыл? Барысы да ма?
Кірлеріңні әнкей жил оламы? Тәрәзәңді миләш шайқаламы? Қоз үләнлі шишмә суқмағында шилегіңнен соғыш шайпаламы? Қамылларға тулған зәңгәр таңмы? Қызарама яфрақ үрәңгіде? Сибілемі спас яңғырлары бәрәңгіге? Қопқа еш ашылып ябыламы? Қияшлымы хаман ишік олды? Әңгер түшкеш, қорт қырылар біле бала мекен? Көрші тауны. Мен тағы тау хәтлі сұрау беріп, ұнытқанмын әнкей сұрарға. Өзің саумы? Иминлік мә әнкей? Йөрәгіңде? Арғамақлар аяқ үре басып, кішнәп ауған дәуірлер сыман, убылыр татар тарих бәғіріне легендалар қалыр жан сұрап. Бұл хыялда. Шын барлықта ise қойып қарық ғаділ хүкімге. Ғұрур, үлә білу ғұрурлығы берілгенмі біздің қауымге? Үзі тілеп біте бара халық, гүйе өз-өзіне уш ите. Неше ғасыр бойы шимал болып, түрлі қауымларыны үршіте, біте-біте шулай біте тұрғаш, құрғақ сырда язмыш қазаны. Тұрып қалыр ялғыз бір магикан, бейк ғибіретлі болыр азағы. Ұлыларлар соңғы магиканны иллер бойлап, зурлап ертірлер. Нендей бүйік халық болған дейіп, дүния оңа қарап фикірлер. Күншілік, татар күншілігі. Бітер мұсың жерде нихайет? Хәтәрді бітсе, татары да нинди хәлге қалыр бұ хайет? Йоқ. Тағында татар бір қалқыныр. Соңғы магиканнан күнләшіп. Үрши башлар, соңғы магиканнар күнләшіп тә янәт тішләшіп. Бәхәс құбар. Әрсіз магиканнар түрлі қитқаларда дан алыр. Ең ақтықта. Мин бірінші деген татар шире жерге таралыр. Бар бір соңғы магиканнар магиканға біту шираты бір жетешек. Күзге қырып салыр татар біткеш. Килешексіз қалыр килешек. Құдайға да бек көңілі болыр. Ғалам үкінішін татырлық. Жерде бар ма тағын бірер халық? Саллы исім білән атарлық. Менә шунда инде яңа баштан уйлап шығарырлар татарны. Сөй ғымырны, сөй халықны, сөй халықның дүниясын. Біз үләрбіз белгілі. Тек үкінішке қалмасын. Кең көңілі бұл ішіңнен. Мысқыл ішітсән, уақ деген. Таптасыннар, хурласыннар. Тек жаның хурланмасын.
Dünya tıptı. Yum gözüngni. İştesinmi? Ulan, Üskenen. Европаның тынық көкірәулерін, Азияда яңғыр түшкәнін. Мен тынлықлы тыңла десем сиңа, ненди тілдә сөйлей ул дейсің? Чөнки сен бит әле җир йөзендә снарядлар тавышын белмисең. Тынлык үзе җиңү юлы буйлап, туплар тынгач килә дөньяга. Әйтерсеңлә тормыш яңа туа, әйтерсеңлә дөнья өр яңа. Соңгы тапкыр җиңү залпы белән күккә очкач соңгы кургашың, окопларда сугыш үлеп кала. Шунда таба тынлык юл башын, төшенәсең төсле җил теленә. Кырларыннан гөлләр өзгәндә тынлык килә. Аның белән бергә сандугачлар күченә үзәнгә. Мин тынлыкны тыңла дисәм сиңа, төсе бармы? Нинди юл дисең? Чөнки син бит әле җир йөзендә хәрабәләр барлыгын белмисең. Чөнки син бит җиргә тынлык белән бергә тудың. Аның юлдашы тын юллардан, тыныч карлар буйлап сызылып киткән синең юл башың. Атылмасын атым вулканнары, дәва булып язгы күгемә. Пулеметлар, үлем ораторы сөйләмәсен үлем телендә, тынычлыкны бары тыңлагыз сез. Ишетәсезме? Пышылдыйлар, җилдә бүреләр. Җилләр җитмәс шундый биеклектән, ул йолдызлар сезгә ни диләр? Ишетәсезме? Тыптың гына зәңгәр үзәннәрдә ефәк җилләр йөри тулгынып. Тып-тын гына таулар тыңлап тора, сөйләшкәнен төнге юлганың. Ишетәсезме? Ишетәсезме? Шатлык чәчәк ата. Көннәр йөгерә, тып-тын гына җылы җилләр йөри. Планетада сезгә дигән бәхет өлгерә. Җир өстендә умыр зая
Сөйли торган материя. Иҗат төркеме. Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Нури Әхмәт Сафин. Татарстанның атказанган артисты Гөлназ Нәүмәтова. Муса Җәлил исемендәге республика премиясе лауреаты Артем Пискунов. Актерлар Зөлфәт Закиров, Илсаф Нәҗипов, Пианист, композитор, халыкара конкурслар лауреаты Миләүшә Хәйруллина. Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле солисты Владислав Уткин, Халыкара конкурслар лауреаты Айгөл Гардисламова, Алмаз Хөсәенов, Айдар Абдрахимов. Наил Ибрахимовның Пантера камера балеты, Татарстан Республикасының Миләүшә Таминдарова җитәкчелегендәге дәүләт камера хоры. Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Миләүшә Таминдарова. Кичәне Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе Илдар Кыямов, Һәм Зилә Хәбибуллина алып барды. Мөхтәрәм җәмәгать, туган телебезне саклап, яклап, хөрмәт итеп яшик. Киләсе очрашуларга кадәр барыбыз да исән, имин булыйк. Aşığım koyunluğa Tuğan yak, tuğan yak, talpınla güngel, talpınla aşkınla. Yar suvuna düz, düzgene, koyunlukta jilek peşken, dizülenip bezgene. Şeşeklerin indiği yok, tuğan yak, tuğan yak. Kuş isine kalı gelle Tuğan yak, tuğan yak. Tuğan yak, tuğan yak. Hiçlikler bulmaz izle Tuğan yak, tuğan yak. Talpınla güngel, talpınla aşkınla. Yar suvuna düz, düzgene, kayınlıkta jilek peşken, dizülenip eskende. Tuğan yakta yol tutamın, tuğan yak, tuğan yak. En güzel aziz yakta, tuğan yak, tuğan yak. Jilekleri pişken şak, tuğan yak, tuğan yak. Aşığım kayınlıkta, tuğan yak, tuğan yak. Tuğan yakta yol tutamın, tuğan yak, tuğan yak. En güzel aziz yakta, tuğan yak, tuğan yak. Jilekleri pişken şak, tuğan yak, tuğan yak. Aşığım kayınlıkta, tuğan yak, tuğan yak. Talpınla güngel, talpınla aşkınla. Yar suvuna düz